Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Ышанычлы әмма законсыз жолда машина йөртүчеләр арасында тренировка буенча профилактик чара узды. Шолының тонтаналар сарайында үзләренең никахларын 400-нче пар Али һәм Илсияр Бадукшиннар теркәде. Яшь парларны күңелле сюрпризлар көтте. Нинди? Ышанычлы әмма законсыз машина йөртүчеләр арасында киң таралган хокук бузуу сүз автомобиль пыялаларын караңгылату турында бара. Бүген шолда профилактик чара узды. Тәртип бузучылар белән көрәш ничек барганын алдагы минутларда сөйләрбез. Йорчолы проспекты иң җанлы урыннарының берсе, шуңа күрә ул очраклы гына сайланмаган инспекторлар монда чын штаб җәелдерде. Эшнең беренче минутларыннан караңгылыктагы пыялалы автомобильләр бер-бер артлы туктатылды. Автоинспекторлар махсус прибор белән тикшерделәр һәм әгәр пыяла законнан тыш булып чыкса, таләпләрне бозуны бетерүне таләп иттеләр. Согласно технического регламента о безопасности колесных транспортных средств, светопропускаемость ветрового, а также передних боковых стекол транспортных средств должна составлять не менее 70%. При повторном совершении данного административного правонарушения на водителя составляется административный протокол по статье 19.3 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях, то есть за невыполнение законного требования сотрудника полиции. Ки автомобиленең алгы ян пыялалары һәм хәтта алгы пыяласы да тренировкаланган, гади күз белән күренгәнчә яктылык үткәргүчәнлек 70%-тан түбәнрәк. Может, кажется, почему вы все-таки с тренировкой ездите? От таких, как вы, скрываешь. Чираттагы хокук бузучы шулай ук үзен озак көттермәде. Mitsubishi йөртүчесе тренировка пленкасы белән урында ук саубуллашырга булды. Охраняют тренировку. Ну, не мешает вообще обзору там? Можешь посмотреть. С этой стороны можно. А в темноте? Все видно. Хокук бузучылар арасында хатын-кызлар да булды. Добрый день. Я Егор, как там проверил наш водительский. Рейдның берничә сәгате эчендә дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре 30-дан артык машина йөртүчене тоткарлады. Таләпләрне кабат бузган очракта алар 500 сум штраф белән котыла алмаячаклар. Машина йөртүчеләргә административ арест яки мәҗбүри эшләр яный. Әмма инспекторлар ассызыклаганча, аларның төп максаты штрафлар түгел, юл хәрәкәтендә катнашучыларның иминлеге. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, Яңалыклар. Ниһаять ремонт булачак. ГЭС бистәсенең 1-11 йортында капиталь ремонт буенча эшләр башланды. Бердә яшәүчеләр сүзләренчә, яңартуларны алар 60 ел көткән. Фасад шотнаган, җил үтә, фатирларда салкын. Бу әле проблемаларның бер өлеше генә. Йорт ничек үзгәрәчәк? Хәбәрчебез белде. ГЭС бистәсендәге 1-11 йорты 59 ел элек кулланылышка тапшырылган. Бердә яшәүчеләр сүзләренчә, фатирларда суык, өйне җылытырга кирәк. Капиталь ремонт исә 2042 елга гына планлаштырылган була. То ли смеяться нам, то ли плакать. Доживем мы до этого года или нет. Тогда пришлось нам обратиться в компанию Челны ТВ за помощью. Надо сказать, люди оказались там очень активными, взялись очень рьяно, хорошо за это, вопрос довели до конца. И вот наконец мы видим результат, что работы начались. Мы очень благодарны и очень довольны. Дом очень даже продувается, окна раскрываем, жарко, а ноги чуть ли не в валенках. Бердә яшәүчеләр капиталь ремонт аркасында башка мәсьәләләр дә хәл ителер дип өметләнә. Аларны ялым төшемнәрнең фатирларга үтүе борчый. Шуның аркасында диварларда кара күгәрек барлыкка килгән. Во время дождя все это течет. Вот у соседки уже дом промокает на кухне. Я вот заходила, там уже и плесень, грибок. То есть дом потихоньку разрушается. Я вот жду, думаю, может, у меня маленько теплее станет в комнате. Я вообще одна живу, я из постели не вылазю из-под одеяла. У меня ноги мерзнут, на пол не встанешь. Капиталь ремонт узган атнада старт алган. Хәзер җитешсезлекләрне бетерү бара. Эшчеләр ярыкларны тумалый җимерелгән урыннарны торгыза, зыян күргән облицовка элементларын алмаштыра. Шуннан соң фасадны җылытуга тотыначаклар. Утепление сначала будет торцов, тепловато и пенопласт. Потом идет клей с сеткой и краед, потом уже краска. Начали неделю назад примерно, пока все подготовили, пока весь материал привезли. Сейчас уже работа пошла.
ГЭС бистәсендәге 1-11 йортында ремонт эшләре хәзер 5%-ка башкарылган. Фасадны яңартуга 2 айга якын вакыт китәр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Яна Вальдюфа, Нисик Санов, Яңалыклар. Шәһәргә 400 ел легендар йөк машинасына 50 ел һәм 400-нче пар. Чаллының Тантаналар сарайында бу соннар бер бәхетле тарихка әверелде. Үзләренең никахларын бирде Али һәм Илсия Бадукшиннар теркәде. Аларның язмышы хәзер мәңгегә шәһәр белән бәйле. Яшь парларны күңелле сюрпризлар да көтте. Нинди? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Киев автомобиль гиганты хезмәткәре, аның сөйгәне хәзер шулай ук КамАЗлы зур гаиләнең бер өлеше. Бу парның мәхәббәт тарихы 7 ел элек башлана. Эштә башланып киткән җылы дуслык һәм романтик мөнәсәбәтләр ныклы гаилә берлегенә үрелә. Она еще была студенткой, практику проходила на производстве, а я, познакомились уж на производстве, и все, я потому что на другое производство работал, я так остался, мы так и остались встречаться, сейчас жить, а сейчас поженились, поженимся точнее. Әти-әниләре, туганнары, якыннары һәм дуслары яшь парларны котларга һәм аларны сөендерергә җыелды. Прошу ответить вас, невеста. Да. Прошу ответить вас, жених. Да. При взаимном согласии ваш брак регистрируется. Соңыннан гаиләгә аларның 2026 ел башыннан 400-нче пар булулары турында хәбәр иттеләр. Алар өчен бу көтелмәгән хәл булды. Аларны котларга шәһәр мэры Наил Мәгъдиев шәхсән үзе дә килде. Мы искренне, все вам, дорогие друзья, желаем настоящего семейного счастья, любви, уважения друг к другу. Вы трудолюбивые молодые люди. Мы это знаем, мы это видим. Я думаю, вы приложите все свои душевные силы, чтобы в вашей семье царили бы любовь, мир и согласие. Ләкин сюрпризлар моның белән генә тамамланмады. Наил Мәгъдиев бәхетле яшь парларга никах турындагы таныклык һәм истәлекле бүләк суыткыч тапшырды. Мы планировали и скромную свадьбу, а тут такой бац, подарок, и мэр приходит, и холодильник дарит. Столько людей, столько фотосессий. Да, это буря эмоций, это же, конечно же, это вау. Мы благодарны за такой подарок, что сам лично мэр поздравил нас. Неожиданно стало то, что мы 400-е пары. Пока эмоции зашкаливают. Бу көнне Тантаналар сарайында барлыгы 27 пар никахларын теркәде. Лилия Гатина, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52 27.